Габдулла Тукай, Китап. Һич тә күңелем ачылмаслык эчем пошса, Үз-үземне күрәлмичә рухым төшсә, Җәфа чиксәм, йөдәп бетсәм бу башымны Куялмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңра, хәсрәт килеп алмаш-алмаш Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, Күзләрем дә кибеп тә җитмәгән булса, Хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам. Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, Һәрбер сүзем була минем юл күрсәтүче йолдызым. Сөйми башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, Ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем, Җиңелләнәм, мәгъсүмләнәм мин шул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, Өмид берлән карый башлыйм булачакка. Ват Тукай, бала белән күбәләк, Әйтәләр күбәләк, сөйләшик бергәләп, Бу кадәр күп ачык, алмасам син ясак, Ничек син тормассың, ничек көн күрмәссең, Сөйләп бирсәк төзеп, табаларсың ризык. Мин торам кырларда, болында, урманда, Уйныймын, эчәмен, якты көн булганда. Иркәли һәм чия, кояшны яктыртса, Аш буладыр миңа, чәчәкләр хуш итсә. Тик күңелем бик кыска, бары бер көн генә. Бу якса, рәнҗетмә һәм тимә син миңа.